Хайырлы кич, эфирда яңқар чыгарылышы сіздің білен Рузель Мингалимов. Алға таба бүгінгі төп темалар хакында. Шушындай байлық бит біздің республикабызда гына түгел, Россия кеннигендә дә мин күрмим. Камы елгасыннан файдалана белмисез дигән фикердә халык ышанычлары. Шолда дәүләт советы депутатларының күчмә утырышы узды. Бакча şirketinde tertip bulmasa штраф төләргә туры киләчәк. Экологлар һәм янгын сүндерүчеләр белән рейдка Гүзәл Шихапова чыкты. Татар орнаментларын кулланып яңа үрнәкләр тәкъдим итә. Шоллы егете милли бизәкләрне популярлаштыруның яңа усулын тапты. Булган бойлыкларыбыздан файдаланмыйбыз. Шәһәребезнең елга ярбуйларын карап, дәүләт советы депутатлары шундый фикергә килде. Алар Шолдагы ире оешмалар эшчәнлеге, парк һәм сферлар шулай ук башка күп кенә проблемаларның ничек хәл ителү белән танышты. Экология, табигать ресурсларын файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек буенча комитет әгъзалары шәһәребездәге берничә паркта булды. Шоллы хакимияте бинасында билгеләнгән утырышка барыр алдыннан дәүләт советы депутатлары теплоходта Камы ярбуен тикшерделәр. Такие красивые места. В Швейцарии плачут. Депутатлар Шулман буйының бүтін матурлыгын һәм мөмкинлекләрен бәяләр өчен теплоходка утырды. Никадәр матур дип сыклансалар да экология, табигать ресурсларын файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек буенча комитет рәисе Шоллы үзенең мөмкинлекләрен тулысынча файдаланмый. Таһир Хадиев әйтүенчә, шәһәр кайбер район үзәкләреннән дә артта калып бара. Шушындай байлық бит біздің республикабызда гына түгел, Россия кеннигендә дә мин күрмим. Менә шушындай су, шуның хәтле су кырында урнашкансыз. Бу бит зур байлык. Һәм әйтергә кирәк. Менә монда инде сезнең бу туристларны, конакларны чакырырга һәм калган менә шушындай бәйле бизнесны үстерергә булыр. Депутатлар әлеге проблеманы бөтен республика, хәтта ил күләмендә хәл итәргә кирәк дип саный. Bu meselenin üst gözü bile görüp, meselenin digizden anlap, yerli hakimiyetke, Tataristan hükümetine, belki Rusya hükümetine de özümüzün fikirlerimizi zikrege hesaplıyoruz. Hem şu yakın yıllarda bu küp yıllar devamında hal etilmegen bu şahtı köngülsüz meseleni nakaniste bir yakka umay hal ettirek gerek diyen fikir bilen bugün işliyoruz, yürüyoruz. Рөстәм Миңнеханов Идел һәм Шулман ярбуйларын тәртипкә китерү буенча программа әзерли башларга кушты. Киләсе ел республикада Камы һәм Идел елгаярларын саклау елы булачак. Развитие этой работы проводится. Әлеге эш буенча бездә дә төрле чаралар башкарыла. Без Мәләкәс ярбуен төзекләндерергә ниятлибез. Шалода 3 елгаяры төзекләндерүгә мохтаҗ. Бу Мәләкәс, Чылнинка һәм Шилнә. Шәһәр проектында каралган күп кенә пунктларны гамәлгә ашыру өчен Камыдагы су биеклеге комачаулый. Проект буенча ул 68 метр булырга тиеш булса, чынлыкта 63 метрны тәшкил итә. Нәкъ шул сәбәпле әлегә шәһәрдә елга портлары юк, яр буйлары да тиешле дәрәҗәдә тәртипкә китерелмәгән. Депутатлар бу проблеманы озакка сузмыйча чишергә кирәк дигән фикергә килде. Алар шәһәрнең ресурсларын әрәм итмәскә, алга таба бу юнәлештә чаралар күрергә сөйләштеләр. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Тукай районы бакча ширкәтләре буенча экология хезмәткәрләре һәм янгын сүндерүчеләр йөри. Районда барлыгы 76 ширкәт исәптә. Белгечләр аларның барысында да булып янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләренең үтәлешен тикшерә. Әлегә тикшерелгән 13 бакчада да бер кетмә төзелә. Бүген исә алар 1000 өйдән торган Мечта бакчачылык ширкәтендә булды. Бакчачылык ширкәтенә килеп керү белән белгечләрне шөп өеме каршы алды. Бакчачылар көндәлек калдыкларын Чылнинка елгасы буена китереп ташлыйлар. Контейнерлар буш, чөпчәр салынган пакетлар алар кырыенда тора. Бакча рәисе әйтүенчә, ире җиһазларны контейнерга ташламасыннар өчен аларның капкачын кирпеч белән махсус бастырып куйганнар. Кайбер бакчачылар хәтта үзләре ташлаган чөпне яндырырга тырышкан. Привезет диван, бросит, подожгет и уедет. Черт-то, нельзя его даже поймать в этот момент. Ну, хотя бы записывайте номера телефонов. Номера телефонов, да, машин. Будем записывать. Кагыйдә буенча контейнерлар өч яктан да койма белән уратып алынырга тиеш. Экологлар белдерүенчә, бу ширкәттә кагыйдә бозулар җитәрлек. Кайбер очракларда штрафлар 200 мең сумны узып китә. Гадәттә кагыйдә бозучылар 15 меңнән алып 20 меңгә кадәр генә түли. Если выписывают от 100 тысяч. Әгәр 100 меңгә кадәр штраф билгеләсәк, бакчачыларның түләргә акчалары юк. Без аларның хәленә керергә тырышабыз. Шуңа күрә кисәтү ясыйбыз һәм бер кетмә төзибез. Штрафларны гомуми ширкәт җитәкчелегенә генә түгел, шәхси кишәрлек хуҗаларына да билгелиләр. Бу очракта ул 2-3 мең тирәсе. Монда тикшерүләрнең нәтиҗәсе бар. Узган ел 3 тапкырга күбрәк кагыйдә бозу очрагы теркәлгән. Быел янгын куркынычсызлыгына күбрәк игътибар биргәннәр. Проблемалар шулай да җитәрлек. Из года в год является... Бакча ширкәтләрендә юллар тарая, участок хуҗалары үз мәйданнарын юл исәбенә киңәйтә. Шуңа янгын сүндерүче техникага узу авыр. Ул чыкса янгын сүндерүче җиксәләрен билгеле бер озынлыкка кадәр сузырга туры
килә. Закон буенча янгын сөндерүчеләр бакчачылык şirketine 20 минут эчендә килеп җитәргә тиеш. Өстедә коры материал бик тиз яна. Шуңа күрә бакчачыларга ут белән аеруча сак булырга киңәш итәләр. Әгәр дә биредә янгын чыга калса, су бакчаның бер башыннан икенче башына килеп җиткәнче 2 сәгатьләп вакыт үтәчәк. Янгын сөндерүче машинага исә хәрәкәт итү читтен, чөнки урам араларындагы юллар тар. Шуңа күрә белгечләр һәр кишәрлектә дә 200 литрга якын су сыйдырышлы савытлар булдырырга киңәш итә. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Бүгін Чаллыда республиканың бош автоинспекторы шәһәрдәшләрне кабул итте. Рифкат Миниханов белән очрашуга барысы 23 кеше килгән иде. Аларны машиналарны тергәү тәртибе, таныклыкларны кабат кайтару мөмкинлеге, номерларны алыштыру буенча сораулар борчый. Бош автоинспекторның җавапларын хәбәрчебез тыңлады. Кешенең үлгәнен көтәләрме или нәрсә? Постоянно, нишләп бер нәрсә, бер кешедә никому ничего не надо. 409 йорты ишек алдында машиналар хәрәкәте көчле. Шәһәрдәшебез Роза Латыпова шулай ди. Юл хәрәкәтләре көн саен диярлек була. Йортта яшәүчеләр юл аша чыгарга курка. Алар һич югы биргә бер юл билгесен куюларын тели. 4-10 аварии постоянно. Безгә лежащий полицейский кирәк. Гел әбиләр, балалары белән внукларын илеп чыга алмыйлар юлны. Аркылыга чыгып булмый. 409 магазиннан, аркадан йылтына карап йөрергә кирәк. Менә аптырагачтым, килдек монда. Соңгы авария 2 көнлек кенә булды ди шәһәрдәш. Ул баш автоинспекторга 20 кеше кул куйган мөрәҗәгатьне алып килгән. Жильцы подписались. Думаем, инде результат решит вопрос. Положительно дип уйлыйбыз, Алла бирсә. Тик Рифкат Миниханов пенсионерны уңай җавап белән сөендерә алмады. Әмма 409 йорты ишек алдына юл билгеләре һәм ясалма киртә урнаштыруга каршы түгеллеген белдерде. Мы просто не против. Без моңа каршы түгел, финанслау мәсьәләсен бәлки администрация, бәлки иганәчеләр үз эшләренә алыр. Тик бу эшләрне кем эшләр дигән урынлы сорау туа. Тагын бер юлы бар, бу эшне идарә итү компаниясе дә хәл итә ала. Баш автоинспектор белән очрашуга 23 кеше килгән иде. Рифкат Миниханов сорауларның барысында контрольдә тотачагын белдерде. Ләйсән Ханова, Гөлназ Хасанова, яңалыклар. Халык белән очрашудан соң бош автоинспектор Солнечный лагерына юл тотты. Биредә куркынычсыз тәгәрмәч исемендәге конкурс тартылды. Анда республиканың төрле шәһәр районнарыннан йөзләрчә кеше катнашты. Балалар Татарстанның иң яхшы яшь инспектор исеме өчен көрәшә. Урыннан хәбәрчебез репортажы. Республикада балалар катнашында юл транспорт хәрәкәтләре кими. Рифкат Миниханов әйтүенчә, моңа юл хәрәкәтенең яшь инспекторлары да йогынты ясый. Республиканың баш автоинспекторы әлеге юнәлешне алга таба тагы да үстерү ягында. У нас основной показатель. Юл хәрәкәтенең яшь инспекторлары барлык мәктәпләрдә дә булсын иде. Юл иминлеге буенча алган белемнәрне берни белән дә алыштырып булмый. Берничә ел элек Ләйсән Абзалова да дуслары белән бергә республика конкурсында катнашкан булган. Җиңгән, аннары алар Европа чемпионатында катнашкан. Яшьләр анда 2нче урынны алган. Хәзер Ләйсән ЮХИДИ хезмәткәрләренә яшь инспекторларны бәяләүдә булыша. Анда бик авыр булды, һәм без 2нче урын алдык. Хәзер мин булышам тренировать итәргә балаларны. Конкурс башта шәһәр районнарда үтә. Чаллыдагы бәйге алардан аерылып тора. Катнашучылар әйтүенчә, бирдә район туры гына түгел, республика туры икәне сизелә. Оештыручыларның кайбер фигураларын алыштырулары яшь инспекторларның күбесен куандырды гына. Нелюбимая желоб, но здесь ее нету. На желобе тяжело стоять. Яшь инспекторлар берничә көн ярыша. Алар велосипедны фигуралы йөртү, юл кагыйдәләрен белү, беренче ярдәм күрсәтү буенча сынашачак. Иң көчлеләрне куркынычсыз тәгәрмәч бөтен Россия бәйгесе көтә. Ләйсән Ханова, Константин Величко, яңалыклар. Юлда йөрү кагыйдәләрен бүген Нур яшьләр үзәгендә дә үзләштерделәр. Барлык юллар синең кулыңда. Шундый исем астында биредә бүген гади дөрестлек простые истины проекты кысаларында милли уен финалы узды. Ул нәрсә кайда кайчан уенын хәтерләтә. Анда мәктәп укучылары, укытучылар, ЮХИДИ дәрәсенең пропаганда бүлеге хезмәткәрләре катнашты. Бүләкләр дә үзенчәлекле иде. Беренче урын алган укытучылар командасына 5 килограмм конфет, хокук сакчыларына чикләвек, җиңүче укучыларга китап кибетләренә сертификатлар тапшырылды. Әлеге чараның максаты мәктәп яшеннән үк уен аша балаларны юл йөрү кагыйдәләрен үзләштерүгә ярдәм итү.
Шәһәрдәшебез педагогика күллияты студенты WorldSkills Russia милли чемпионатында жеңді. WorldSkills халыкара күлемдәге һөнәрләр бәйгесе. Конкурсның милли этабы Казанда оештырылды. Анда 55 компетенция буенча 500дән артык яшь белгеч катнашты. Шәһәрдәшебез Айсулу Сынгатуллина мәктәпкәчә белем бирү педагога һөнәре буенча үз белемнәрен күрсәтте. Нәтиҗәдә алтын медальгә лаек булды. Айсулу Сынгатуллина белән хәбәрчебез дә очрашты. Что же мне делать одному? Скажите мне. Пойду-ка я посижу на окошечке. Балалар өчен спектакльне Айсулу озак һәм җентекләп әзерли. Курчакларны да үзе тегә. Кыз 4нче курста укый. Уку йортының данын яклау җиңел булмый. Һәр бала белән уртак тел таба белергә һәм бу хакта жюрига сөйләргә кирәк. Айсулу жюри игътибарына 9 бирем тәкъдим иткән. Мин иртәнге гимнастика комплексын әзерләдем. Ата-аналар өчен мастер-класс әзерләдем. Һәм рәсем үрнәген балалар өчен күрсәттем. Чемпионат 3 өлештән торган, көндәшләр көчле булса да, Айсулу һәр этапта җиңүче дәрәҗәсен яулаган. Бәйгегә әзерләнергә күллият коллективы да ярдәм иткән. Безнең студентыбыз барлык бәйгеләрдә дә үзенең һөнәри осталыгын яхшы күрсәтеп, югары дәрәҗәдә күрсәтеп, алтын медальгә лаек булды. Һәм ул киләчәктә без өметләнәбез, аны илебезнең Россия күләмендә җыелма командасының иң яхшы катнашучыларның берсе булыр дип өметләнеп калабыз. WorldSkills чемпионатының халыкара этабы Бразилиядә узачак. Әмма мәктәпкәчә белем бирү компетенциясе анда тәкъдим ителмәгән. Әлеге чемпионат минем өчен бик зур җиңү һәм тәҗрибә туплау мәйданы булды, ди Айсулу. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Илнар Харисов. Яңалыклар. Әмінә шоллы егеті милли байлыкны кайтарырга алынды. Шәһәрдәшебез Ринат Сәфәров 5-нче Республика яшьләр форумында җиңү яулады. Аның мирасыбызны саклап дип исемләнгән проектын республика җитәкчелеге яклап чыкты. Ринат та татар халык орнаменты үрнәкләрен бер китапка туплап, аларны көнкүрештә куллану җаен тәкъдим итә. Аның сайт аша һәркем милли бизәкләр сурәтләнгән көнкүреш предметларны сатып алырга мөмкин. Форум җиңүчесе белән Айгөл Юнусова очрашты. Давайте позвоним. Нет, интервью берет Чернотевой. Ренатның буш вакыты юк дисәң дә була. Республика күләм бәйгедә җиңү яулаганнан соң аңа хезмәттәшлек тәкъдим итүчеләр саны аеруча арткан. Хәзердә IT-парк резиденты татар милли орнаменты сурәтләнгән кием, телефон чехолларына заказ биргән теләүчеләрдән хатлар ала. Используя только вот эти мотивы, эти изображения, получается вот такое изображение. Мирасыбызны саклау проекты нигезендә Ренат китап язган. Анда егет төрле чыганаклардан татар орнаментларын топлаган. Аларны кулланып, яңа үрнәкләр тәкъдим итә. Аларның һәрберсен башта кулдан гади каләм белән кагаз биткә төшерә. Аннары махсус программада электрон вариантын ясый. Бер орнамент өстендә эшләү өчен 9-10 көн кирәк, ди Ренат. Сейчас мы заключаем договор еще с книжным магазином. Хәзер без Казан китаплар кибете белән килешү төзибез. Милли орнамент белән телефоннарны һәм футболкаларны гына түгел, башка көнкүреш предметларны да бизәп була. Татар милли орнаментын торгызу, популярлаштыруга чакырылган проектны республиканың мәдәният, фән һәм мәгариф министрлыклары һәм президент аппараты хуплап чыктылар. Чаллыда милли бизәкне саклаучы Совчишмә клубы җитәкчесе сүзләренчә, проект мәдәнияткә зур өлеш кертәчәк. Егетнең орнаментларын күргәчтен мин, чыннан да заманча дип бик куанып, бик шундый күз алладым. Нинди кайларда булырга мөмкин бу орнаментлар? Бәби юрганнарында да булырга мөмкин. Баш киемендә дә, күлмәкләрдә дә, җиһазларда да. Ренатка 23 яшь, киләчәккә планнары зурдан. Мирасыбызны саклап проекты дәвам итеп, ул татар милли дизайны мәктәбе ачырга тели. Айгөл Юнусова, Илнар Харисов, яңалыклар. Сез яңалыклар чыгарылышын карадыгыз, исән-имин булыгыз. Сниженные ставки жизнь меняют. В рамках программы социальной инициативы «Быстробанк» изменит жизнь 5000 пенсионеров. Узнайте, как получить льготный пенсионный кредит по телефону 8 800 333 22 65. Мясоперерабатывающий комбинат продает оптом и в розницу мясо свинины, колбасы, мясные деликатесы и шашлыки собственного производства в магазинах «Мясной пир» в поселке Нефтебаза и на базе Закамья 510 павильон. Телефон 20 13 19. Совместный проект Всемирного банка и правительства Российской Федерации. Реформа ЖКХ в России.
Большие счета за коммунальные услуги. С 1 января 2015 года вводятся повышаемые коэффициенты платы за коммунальные услуги при отсутствии индивидуальных приборов учета. Установите индивидуальный прибор учета. На общем собрании собственников примите решение об установке автоматизированного индивидуального теплового пункта. Автоматизированные индивидуальные тепловые пункты с погодным регулированием экономят до 40% общедомовых расходов тепловой энергии. Контроль за уровнем потребления используемых ресурсов позволит уменьшить плату за коммунальные услуги. Хочешь узнать больше? Звони. Россия. Реформа ЖКХ. Бесплатный круглосуточный номер 8 800 775 69 72. Күңел радиосы Тукай районы Сабан туйына шақыра. Бәйрәмнең кунаклары эстрадыбызның иң үзенчәлекле, кабатланмас тавыш иясе Әлфинә Әсхәмова. Татарстанның от казанган артисты, 90-нчы еллар йылдызы Рамил Миндияр. Һәм күңел алып баручылары. 6 июнь көнне Кызыл Байрак авылында очрашырбыз. Сабан туйның партнеры Кирпеч сервис җаваплылыгы шикле җәмгыять. Камгес Энергострой капиталь төзелеш идарәсе җаваплылыгы шикле җәмгыять. Татарстанның халык артисты Виталий Агапов үзенең 55 яшьлегенә җырлыйсы җырларын бар әле программасын тәкъдим итә. Катнашалар Зульфия Тимерова, Гүзәл Хакимуллина, Илфира Зайниев, Гүзәл Назирова, Кама таңнары бию ансамбле. Концертны алып бара Булат Сәләхов.